Burun zamanda әле без тумаганда балалар бакчалары менә шундыйрак булган 1960 еллар бу. Хәзерге буын сабыйларына бу кадрлар гайры табигый хәл кебек тоела. Кайчандыр утын белән ягып җылытылган мичтә мәктәпләр, яслидәге төерле манный буткалары, быргылы зарядкалар, хәтта бәдрәфкә дә бер-беренең итәгенә тагылып йөрү. Булар турында хәзер елмаеп кына искә төшерәбез. Россиядә беренче балалар бакчалары әле 200 еллар элек үк эшли башлаган. Әмма төгәл датасы төрле чыганакларда төрлечә. Берәүләр аларны 1816 елда ачылган дисә, икенчеләр 1880 елны атый. Нәкъ шул елны Раменская тукыма фабрикасында эшләүче хатын-кызларның балалары өчен ясле эшли башлаган. Сез сыр оешкач балалар бакчаларын күпләп төзи башлыйлар. Узган гасыр урталарына кадәр яслеләр аерым учреждение итеп корыла. Нәниләрне анда 2 айдан алганнар. Бакчалар һәм яслеләрнең кушылуы 1959 елларга туры килә. Бер туба астында 7 төркем яшәгән. Яртысы иң нәниләр өчен, яртысы 3 яшьтән зурракларга. Иң кызыгы хәзер яңа төзелә торган корылмаларга да шундый таләпләр куела башлады. Быел демография күләм проекты буенча Татарстанда 22 бакча ачылырга тиеш. 1 яшь ярым ясельный группага бирелә, яртысы шул 3 года и больше. Шәхси балалар бакчалары да күпләп әле соңгы 1 елда гына ачыла башлады. Совет чорында алар я дәүләтнеке, я берәр оешманыкы була. Хәзер исә ясле ачтым дип берәүне дә шаккаттыра алмыйсың. Зур шәһәрләрдә яңгырдан соң чыккан гөмбәләр кебек үрчеделәр. Иң кызыгы биредәге шартлар дәүләт карамагындагы бакчалардан беркадәр калыша да кебек. Чөнки соңгыларында хәзер бассейн гына түгел, кайберләрендә ел әйләнәсе шугалак та эшли. Понравился тебе? Ну да. Кичкенә хоккейчылар бу бызга беренче мәртәбә чыкты. Хәзер алар үзләренә балалар бакчасында аеруча яратып килә. Мне классно кататься на коньках, это очень здорово. Синтетик боз кодламы тимер аякта шуарга өйрәнүчеләр өчен искиткеч җайлы. Артык тайгак та түгел, 75-нче балалар бакчасында аның турында күптән хыялланганнар. Вот такой удивительный лед у нас появился. Менә шундый гаҗәеп боз барлыкка килде. Без бик шат. Балалар да сөенә, өлкәннәр дә. Миңа шуарга насыйп булды. Салкын түгел, балаларны тимер аякта шуарга өйрәтәчәкбез. 75-нче балалар бакчасы хәзер шәһәрдә үз шугалагы булган бердән-бер мәктәпкәчә белем бирү йорты. Әмма инженер Александр Луценкога үз гомерендә нинди генә балалар бакчаларын күрергә туры килмәгән. Быел да 22 учреждениенең проектын эшләгәннәр. На каждое дошкольное учреждение мы разрабатываем проектную документацию. Бакчаларның проектлары бер төрле булса да һәр кайсы үзенчәлекле. Быел республикада төзелә торган 22 учреждениенең берсе дә бер-берсен кабатламый. Әйтик, Казанның Киров районындагысы ул үзенчәлекле дизайны белән аерылып тора. Район хакимияте тәкъдим иткән төзүчләр хуплап рәсемдәгечә итеп ясарга булган. Пищеблок бик зур, бик уңайлы. Һәрбер цех бар, һәрбер кирәкле эш өчен цех бар аерым. 2 катлы балалар бакчасында 18 төркем, саф татар төркемнәре дә була. Түгәрәкләр өчен аерым бүлмәләр каралган. Янгын куркынычсызлыгы өчен махсус система куелган. Менә шундый җайланмалар төтенне суырып алырга мөмкинлек бирә. Сабыйларның аяклары туңмас өчен идәнне дә җылытканнар. Монда инде без өлкәбез белән сөйләшеп, үзебезнең чыганаклардан үзебез ясадык чөкле. Бу бакча 340 балага исәпләнгән. Әлегә ул республикада иң зур бакчаларның берсе булачак. Быел демография күләм проекты буенча Татарстанда 22 бакча төзелә. 10 районнарда, 7 Казанда, 2 Түбән Камада, 3 Яршаллыда. Көтеп алган садик булды инде бу. Бик зур, матур. Тукай районында мондый садиклар юк диергә дә була. Миләшкәй балалар бакчасы демография күләм проекты буенча салына. Яңа оборудование белән уенчыклар да яңа. Республикада тагын 49 балалар бакчасы төзү планлаштырыла. Бу үз чиратында 2022 елга ясле төркемнә йөрүче барлык малай кызларга да урын җитәчәк дигән сүз. Эштәлекләр заманча булса да принцип совет чорындагы төсле. Иң яхшысы балаларга. Жигули бүгенге көндә Мерседес. Нишлә болай әйтәм, потому что бүгенге көндә садикларда бөтен нәрсә бар. Мебель, инженерия, доступная среда, инвалидлар буенча, то есть барысы да каралган. Андагы оснащение на наивысшем уровне. Төрле манный боткалары, сиртмәле тимер караватлар, комлыктагы гөмбәләр үткәндә калды. Хәзер шартлар да, таләпләр дә башка. Обычный забор, казалось бы. Әйтик, беренче карашка гап-гади кыйманы гына алыйк. Ул хәзер куркынычсызлык ягыннан терроризмга каршы туры таләпләрен үтәп ясала. Хәзер балалар бакчаларын лифт белән ясый башладылар. Алар бөтен кирәкле әйберләр белән җиһазландырып тапшырыла. Шундый мисалларның берсен президент та күреп кайтты. Ютазы районының Кояшкай балалар бакчасы. Сабыйлар беренче тапкыр ремонтлаган бинага килгәннәр. Республика программасы буенча аның диварлары җылытыла, түбәсе алыштырыла, барлык су турбалары яңартыла. Заманча җиһазлар алып кайталар. Кайберләрен президент үзе сынады. Сезгә безнең балалар бакчасы ошыймы, ошадымы? Бик матур балалар бакчасы.
Бакчасына караганда балалары бик матур. Күптән түгел монда яңа гомуми физик тәрбия программасын гамәлгә ашыра башладылар. Соңгы 10 елда Татарстанда 239 бакча төзелгән. Хәзер аларга 37 мең бала йөри. Бу биналар курчак йорты кебек. Алардан качасы түгел, анда барасы килә. Хәтта зурларның да. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.